Сәлем дуслар, хәтерлисезме, без сезнең белән сикерә торган бака ясаган идек. Ә сикерә торган куянны ясаганыбыз бар идеме? Бүген без нәкъ шундыйны ясап карарбыз. Моның өчен безгә кәгазь квадрат һәм төсле фломастер кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрик. Баштан квадратны урталай бөкләп куябыз. Ачабыз һәм ике кырыен уртага таба бөклибез. Бер яктан һәм икенче яктан. Һәм тагын бер тапкыр шуны ук кабатлыйбыз. Кәгазьне ачып куябыз һәм икенче якка тагын бер тапкыр урталай бөкләп куябыз. Кырыйларын уртага таба һәм тагын бер тапкыр урталай бөгеп куябыз. Хәзер бер очыннан менә бу почмакларны без тырпайтып куябыз. Кечкенә генә өч почмаклар ясыйбыз. Ә икенче яктан шул ук почмакларны без менә шулай әкрен генә бераз гына уртага бөгеп куябыз. Хәзер кәгазьне бөгә башлыйбыз. Баштан менә шулай урталай, тагын бер тапкыр урталай, икене калдырабыз, бөгеп куябыз, кире якка бөклибез һәм тагын бер тапкыр аска төшерәбез. Һәм башы белән койрыгын тоташтырабыз. Фломастер ярдәмендә мотор йөзне ясап куябыз. Һәм безнең куяныбыз әзер була. Менә шундый кызыклы уенчык. Дуслар, сез дә һичшиксез мондый куяннарны ясап карагыз.